У нас сегодня несколько вопросов. Первый – это отчет правительства. Парламентның барлык комитетлары утырышы да бу көннәрдә хөкүмәт хисабын караудан башлана. Киләсе сессиядә 2020 елгы эшчәнлек турында премьер-министр чыгышы көтелә. Бүген торак төзелеше юлларга бәйле проблемаларга тукталдылар. Самая серьезная проблема на сегодняшний день – это инфраструктура, это сети. Бүген иң мөһим мәсьәлә ул коммуналь челтәрләр, аларны төзү түгел, булганын тәртипкә китерергә кирәк. У нас по городу Казани есть провал. Соңгы 2 айда Казанда канализация чокырлары эштән чыкты. Анда казылган, монда казылган. Халык әйтмешли бомбага тотылганмыни. Чынлап та бу проблема бар, турбалар тишелә, чөнки аларга инде 50 ел. Турбаларны яңартыр өчен федераль программа кирәк диючеләр булды. Әлегә ул юк. Шуңа яңа алымнар эзләргә туры килә. Рассчитывать только на бюджет тоже не очень возможно. Бюджетка гына өметләнеп булмый, тарифка салынган, халык түләгән акчаны гына тоту дөрес булмас иде. Банк акчасын җәлеп итеп эшләп булыр иде. Безнең бурыч бөтен яктан килгән норматив база булдыру. Комитет утырышында депутатлар төбәк юлларында авырлыгы 12 тоннадан арткан йөк машиналары өчен түләү системасы кертү турында да сөйләште. Узган елның декабрендә бу мәсьәлә буенча эшче төркем оешкан иде. Аңа депутатлар, төрле министрлык вәкилләре, галимнәр керде. Белгечләр юллардагы хәлне өйрәнгән. Бүген республика юлларының яртысыннан артыгы җимерек. Аларга төшкән авырлыкның нормадан артык булуы моңа сәбәп диләр. Авыр йөк машиналарының төбәк юлларына салган зыянын белгечләр исәпләп чыгарган. Аны каплау өчен һәр үткән чакрымга 3 сумнан алып 8 сум 63 тиенгә кадәр түләү кертү отышлы булыр иде диләр. Бүген Татарстанда мондый категориягә кергән 46 мең машина теркәлгән. Федераль юлларда алар түләп йөри. Ә менә төбәк юлларында әлегә бушлай. Депутатлар түләү кертүне кичектереп торырга булды. Пандемиядан соң бизнес өлкәсенә булай да кыен. Юл чыгымнары сатып алучылар кесәсенә дә сугырга мөмкин дип аңлаталар. Эшләребез уңайлангач, бизнесыбыз күтәрелгәч, бу мәсьәләгә яңадан кире кайтмыйчы булмый. Ни өчен дигәндә, бизнеста кулланыла торган транспорт техника мәсьәләләре, аларның узак эксплуатацияләү мәсьәләсе юлларның уңайлыгына бәйле дип уйлыйм. Төбәк юлларын авыр йөк машиналары өчен түләүле итү канунына депутатлар киләсе елларда әйләнеп кайтырга җыена. Фәйрүзә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.